Билгеле булуынча, районыбызда республика программалары эшләвен дәвам итә. 2020 ел торак пунктларының эстетикасы елы дип игълан ителү уңайыннан төзекләндерү эшләре тагы да киң колач алачак. 27 февраль көнне Югары Яркәй авылының Көньяк микрорайонында халык җитди сөйләшүгә җыйналды. Җыенның төп темасы узган елдан старт алган Туган авылым урамы республика программасына кирип, микрорайонның үзәк урамы юлларына асфальт салдыру. Түбән Яркәй авылында Туган авылым урамы деген программага катнашып, Ратная улица, анда инде центральная деген урам бар бит инде, заправка кырынан почти кирип китеп, объездной юлга чыга торган шушы урам бар. Шушы урамга асфальт җыеп, анда знаклар куеп, инфраструктурасын, һәм ограждениялар, отбойниклар куеп эшләгән идек. Менә бүген сезнең белән киңәшләшергә җыелдык. Шушы Ратная улица Туган авылым урамы проекты белән шушы микрорайонга кирергә иде. Яркәй авыл советы хакимияте башлыгы Рөстәм Әхмәдиев әлеге микрорайонда нинди күләмдәге эшләр күз уңында тотылуын җиткерде. Моның инде узунлыгы безнең 2 км ярымдан артык була, 2 км 600 га якынлашып килә. Без инде планлаштырабыз. Полностью асфальт салырга Тимирязев урамына. Менә шушы азакка каттым. Пожар кырынан башлап Комсомольский урамыннан Тимирязевның киңлеге 6 метр белән киләчәкбез моннан. Тимирязев урамыннан киләбез дә Жукова урамына салабыз. Жукова урамына. Жукова урамынан соң Ходит Токташ урамы буеннан буена. Инде Тырыштырас Первомайский урамыннан тоже асфальт салырга. Матур һәм төзек йортлардан торган Көньяк микрорайонына әлбәттә асфальт юллар күптән кирәк иде. Шуның өчен дә бу хәбәрне урындагы халык бик хуплап кабул итте. Алина Хадимуллина, Ренат Хадимуллин, Илеш телерадиокомпаниясе.